Юрата зашишма ялман. Муда, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гөлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар фольклоры. Оның әһәмияте, үзенчәлекләре, кулланылышы, халық авыз иҗатының телне саклау, үстерүдәге өлеше һәм күптән түгел Казанда узган Бөтен Россия балалар фольклориадасы хакында. Сезлеккә күз салсак, фольклор халык хикмәте, акылы, теге яки бу милләтнең сүз сәнгате, тел иҗаты дигән мәгънәне үз иченә ала. Ул халыкның тормышын, карашын, идеалларын чагылдыра. Термин 19 гасырда барлыкка килгән. Татар дөньясында аны 20 гасырда куллана башлаганнар. Фольклор телдән иҗат ителүе һәм буыннан буынга тапшырылуы белән үзенчәлекле. Халык авыз иҗаты әсәрләре телдән сөйләнгәндә һәм башкарылганда гына җанлы, тормышчан була. Фольклор халыкның күп гасырлы тарихи тәҗрибәсен, дөньяга карашын, тарихи үсешен чагылдыра. Шул ук вакытта ул милләтләрнең эстетик һәм этик нормаларын саклый, кешеләрнең иң яхшы милли сыйфатларын мактый, милли үзаңны үстерә. Халык авыз иҗатында бигрәк тә балаларга зур игътибар бирелә. Балалар фольклоры шактый күләмле һәм күп кырлы иҗат. Ул зурлар тарафыннан иҗат ителгән бала багу поэзиясында. Шулай ук балалар үзләре тудырган сүз уен сәнгате үрнәкләрен дә үз иченә ала. Иң популяр жанр әлбәттә бишек җырлары. Аларның төп вазифасы баланы йоклату, явыз көчләрдән саклау, сабыйның сау-сәламәт булып үсүенә, якты киләчәгенә өметләнү. Бүгенге көндә дә әниләр балаларына бишек җырлары көйли. Мавыктыргычлар, юаткычлар хәзердә кулланыла. Балалар иҗатының тагын бер төре хәрәкәтле уен фольклоры. Анда текст хәрәкәтле уеннар белән үзара үрелеп килә. Мәсәлән, пычмагылыш, сукыр тәккә, йөзек яшереш, әйлән-бәйлән уеннары. Хәзерге көндә дә бу уеннарны балалар бакчада, төрле чараларда яратып уйный. Алар санамышларны да бик яхшы беләләр. Уеннарда еш кулланалар. 19-23 июньдә Казанда Бөтен Россия балалар фольклориадасы узды. Ул Россиянең төрле төбәкләреннән 1000-нән артык катнашучыны берләштерде. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Магаданская область. Казанда узган атнаны 2-нче Бөтен Россия балалар фольклориадасы гөрләде. Ул үзенә илебезнең 80 төбәгеннән яшүсмерләрне топлады. Шараның иң күркәм, иң масштаблы өлеше милләт вәкилләре костюмнарынан Казан үзәге урамнары буйлап атлавы булды. Бережное отношение к нашему уникальному историческому, культурному, духовному наследию – один из ключевых государственных приоритетов. Народное искусство хранит связь времен и поколений, воспитывает в человеке любовь к родине, уважение к национальным традициям и обычаям. И потому отрадно, что ваш замечательный проект состоялся и с каждым годом объединяет своей миссией все больше талантливых ребят из разных регионов страны. Становится для юных участников настоящим праздником дружбы и творческого общения. Сегодня в гостеприимной Казани, в Республике Татарстан. Он собирает юных музыкантов и танцоров, продемонстрировать многоцветие культур и языков нашей необъятной родины Российской Федерации. Мы рады принимать вас на нашей древней земле, в столице Татарстана, города Казани. Вы, наверное, почувствовали атмосферу. У нас сейчас проходят большие мероприятия стран БРИКС. Очень много гостей, но тем не менее вы украшение
всех этих мероприятий. Фольклориаданың төп максаты матди булмаган этно-мәдәни байлыгыбызны саклау, яшь буында үз милләтеңә карата горурлык, мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләү, яшьләр арасында фольклор хәрәкәтен үстерү. Татарстан Республикасында бөтен Рәсәй балалар фольклориадасы икенче тапкыр уза, ул беренче тапкыр Чувашия өлкәсендә узды. Быел безгә 80 төбәктән барлыгы 1185 бала килде. Алар барсы да төрле костюмнарда, алар Аланиядан, Хакасиядан, Чечнядан һәм тагын да күп төрле төбәкләрдән килделәр. Барсы да бик матур, җырлыйлар, бийләр, инструментларда, халык коралларында уйныйлар. Менә бүген безнең Казанда беренче гала концерт уза, ачылышын уздырдык, Аллага шөкер. Иртәгә инде икенче гала концерт узачак, ул Иннополис шәһәрендә узачак. Шунчы көнне без коллективларны бүлеп җибәрәбез районнарга, Лаешка, Апаска, Казанда да калалар, Калининда катнашалар, Алла бирсә. Оғыз ижаты әсәрләре аша элек-электән кешеләрдә бигрәк тә яшь буында туган җиргә, ватанга мәхәббәт, ата-анага, өлкәннәргә хөрмәт, хезмәт сөю, гаделлек, сабырлык, юмартлык кебек күркәм сыйфатлар тәрбияләнеп килә. Фольклорны тулы нигез белән халыкның әдәп-әхлак кануннары җыелмасы дисәк тә була. Фольклор жанрларын тәшкил иткән мәкаль әйтемнәр, табышмаклар, мәзәкләр, әкиятләр, риваятләр, дастаннар, мәет мөнәҗәтләр, лирик һәм йола җырлары халыкта әле дә саклана. Татар фольклоры әсәрләренең бер гасырдан артык туплану тарихы билгеле. Бүгенге көндә дә тел галимнәре төрле төбәкләргә экспедицияләргә чыгып, фольклорыбызны яңадан-яңа әсәрләр белән байыта. Татар халык иҗаты әсәрләренең язма әдәбиятка да йогынтысы зур. Әдәбият гасырлар дәвамында фольклор традицияләре белән тыгыз бәйләнештә үсә. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай иҗатында да без әлеге бәйләнешне яхшы күрәбез. Мифологик геройларның язучылар иҗатына, әкият дастаннарга кереп китүе табигый күренеш. Татар мифологиясендә иң билгеле персонажларның берсе Шүрәле, урман хуҗасы. Убыр, ягъни убырлы карчык та әкиятләрдә бик еш очрый. Су анасы образы да шушы исемлектә. Мифологик герой аждаһа шулай ук әдәбиятка үтеп кергән геройларның берсе. Татар халкында ел фасылларына һәм хуҗалыктагы эшләргә бәйле рәвештә йола фольклоры да туган. Мәсәлән, кыш көнендә уздырылган Нардуган уңайыннан Нардуган җырлары башкарылган. Кешеләр муллык һәм елның уңышлы килүен теләп, камыр ашлары пешергәннәр, төрлечә күрәзәлек иткәннәр, төрле уеннар уйнаганнар. Яз көнендә исә Нәүрүз бәйрәм ителгән. Бу көнне авыл яшьләре йорттан-йортка кереп, теләкләр теләгәннәр, бүләкләр җыйганнар, җырлар җырлаганнар. Әкез көне Сөмбелә бәйрәме үткән. Әлеге бәйрәмдә кешеләр мул сый ризык әзерләп урамга чыккан, төрле уен тамашалар уздырганнар. Соңгы елларда бу йола бәйрәмнәр халыкка кире кайтарыла башлады. Бәйрәмнәр белән бергә халык авыз иҗаты үрнәкләре дә искә төшерелә кебек. Фольклориаданың асылы һәр балага, һәр яшүсмергә үз милләтен, мәдәниятен башкалар игътибарына да тәкъдим итүгә кайтып кала. Моның өчен зур бер мәйданчык бирә. Әмма бер милләтнең сөйләме, җырлары, биюе бер-берсеннән аерылып торган очраклар да бар. Бу беренче чиратта географиягә бәйле. Татарларга ягына юк. Ул Татарстан гына түгел, безнең Татарстанда да үзенчәлекле биюләр бар. Чабата, шул ук Балташ чабатасы, Кукмарада чабата биюләр,
керәшеннәр бар. Шуларны без бөтен менә фольклорда экспедициядә булганда мин шуларны җыеп, менә балаларга куям шул биюләрне. Безнең татарлар кая гына юк. Әстерхан татарлары, Сибир татарлары, Урал татарлары, менә безнең бүген Самара татарларының ярмәк вагын бастырабыз, биебез сәхнәдә. Бездә әле шул фольклор буенча без костюмнар, милли киемнәрне дә тырышабыз, шул сандыктан чыгарган кебек булып чыгарабыз, шул тиктерәбез костюмнарны. Biz инде куанабыз шундый бөтен дөнья, бөтен Россиядан килгән фольклор коллективларга куанабыз. Шундый biz шундый бурын замандагы биюләрне, безнең ата-бабаларыбыздан калган биюләрне, менә шул йолаларны без саклыйбыз. Әлбәттә, ул минемчә алтын фонда булырга тиеш дип уйлыйм мин. Аны китап язырга тиешләр, бәлки бу шушы фольклор ансамбльләр ул тырышып шул фольклорны безнең саклыйлар. Минемчә ул бик зур эш. Дәүләт Исмәгыйль улы Мирас балалар үрнәк бию ансамблен җитәкли. Аның яшь биючеләре Казаныбызның иң мәртәбәле чараларында чыгыш ясый. Менә шул биюләрне, татар биюләрне әлбәттә әзрәк модернизируем. Шуңа күрә безнең була инде шундый фонограмма ясаганда безнең әлбәттә гармунчыбыз бар. Гармунда biz балалар җырлыйлар да үзләре, җырга йөрәләр, вокалга йөрәләр. Но фонограмма әлбәттә без яздырабыз. Шул фонограмма әлбәттә ул заманча булып чыга. Биюләрендә безнең инде заманча. Һәрбер коллективна үзенчәлекле безнең татарлар, мин ни өчен татар биюләрен куям? Чөнки безгә татар балалар киләләр. Татар балалар килгәнгә аларның үз тәннәрендә сеңгән уже ана сөте белән калган шул биюләр безнең тәндә, ул шуңа рухта безнең, шуңа күрә безгә җиңелрәк татар биюен сәхнәгә чыгарырга. Фольклор халыкның характер үзенчәлекләрен ачык чагылдыра дип әйткән идек. Моны аңлау өчен борынгыдан килгән традицион символларның нәрсә белдерүенә игътибар итүдә җитә. Мәсәлән, сары төс безнең фольклорда сагышны, мариларда мәхәббәтне, кытайларда бөеклек, затлылыкны белдерә. Кара төс исә бездә кайгы-хәсрәт билгесе булса, японнарда шатлык, куанычны аңлата. Тагын мисалга кайын агачын китерергә мөмкин. Ул русларда сылу гәүдәле кызны, мариларда угылны, мордваларда һәм чуашларда келәшне, утмуртларда яшь егетне символлаштыра. Татар фольклорында яшь кына кайгы-хәсрәт һәм сагышны белдерү өчен хезмәт итә. Кайын сиртмәләрдә үстем, шуңа кайгылы башым, дип җырлана безнең җырларда. Һәр халыкның телен өйрәнү дә халык авыз иҗатының иксез-чиксез хәзинәсен танып белүдән башлана. Кешелек элек-электән өлкәннәрнең акыллы сүзләрен, төпле фикерләрен истә тотып яшәгән. Әби-бабаларыбызның тормыш тәҗрибәсе безгә яшәү дәверендә төрле кыенлыклардан чыгу юлын күрсәтә. Буыннан буынга күчеп килгән әлеге кыйммәтләр бүгенге көндә дә зур әһәмияткә ия. Балага туган телне сеңдерү дә иң беренче чиратта фольклор үрнәкләреннән башлана. Алдарак әйтеп үткән бишек җырлары аша сабый телне, милли көйләрне ишетә, әкиятләр аша дөньяны танып белергә, яхшыны яманнан аерырга өйрәнә. Димәк, халык авыз иҗаты белән танышуыбыз бишектән үк башлана. Ул шәхесне формалаштыруда мөһим чара булып тора. Туган телебезгә, гореф-гадәтләребезгә, гомумән милли мәдәни мираска әһәмият бирү һичшиксез гаиләдән һәм мәктәптән башлана. Тел мәдәни байлыгыбызны саклап калу юлында уку-укту системасында фольклорны куллану отышлы чараларның берсе.
Biz endi Башкортстан Республикасында халык биюләрне традиция буйлап эшләп бара инде ошыларды. Бunda Бөтен Рәсәй фольклориадына 2 башкорт биюн алып килдек. Мират биюн һәм Таштагай уеннарын. Без Казанда күп тапкыр булды. Был Бөтен Рәсәй балалар фольклориадасында беренче тапкыр катнашабыз. Бик зур рәхмәт белдерәбез оештыручыларга, тамашачыларга. Башкортстандан кайнар салам. Biz indi bugün folkloriadada күрештек, бөтенебез шундый матур, шундый күп регионнардан килгән кешеләрне күрдек, бөтенселәре биючеләр, җырлыйлар, бийләр, шундый матур. Якутиядан кешеләр белән без шулай юк аралаштык, алар белән сөйләштек, үзебезнең хис-хишерешләребез белән аралаштык. Олар әйтиләр, Казан бик матур шәһәр дип, без инде аларга рәхмәт диябез. Безнең сүзләр җитми юк, чөнки монда бик күп эмоция алдык без. Чөнки кешеләр дә күп кешеләр бүтән шәһәрләрдән. Шуңа күрә безнең булды. Әйе, ләззәт алдык. Районы Шәл авылыннан килдек. Чабата фольклор ансамбле белән артка чыгу күренешен күрсәтергә. Менә ул кызлар да артка чыгу диләр. Ни дигәннән ата, бу сезнең якка гына хас йылам әллә? Безнең якка гына хас йыла бу. Бу инде икенче төрле әйткәндә, су буенда кичке уен шикелле. Яшьләр кичке уенга җыела, уйныйлар, көләләр, җырлыйлар, бийләр. Бездә инде ул артка чыгу дип атала. Миңа билгеле булганча, сезнең авылда әле тагын кыз урлыйлар. Бу йыла ничегрәк бүген бармы, юкмы? Әйе, сирәк кенә булса да бу йылада яшәп килә безнең бит әле тагы менә авылда калды зурлар фольклор халык ансамбле Зүбәрҗәт бар. Менә кыз урлауны алар күрсәтә инде безнең бу кызлар да белә инде аны. Дөрес юлны табу өчен безгә үзебезнең үткәнебезне, халыкның авыз иҗатын, гүзәл йолаларын, горыф-гадәтләрен өйрәнергә кирәк. Фәкать алар гына дөрес юлны табарга, халкыбызга нахак бәла ягуларга дөрес җавап бирергә ярдәм итәчәк дигән Гомәр Бәширов. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар фольклоры, аның әһәмияте, үзенчәлекләре, кулланылышы, халык авыз иҗатының телне саклау, үстерүдәге өлеше һәм күптән түгел Казанда узган Бөтен Россия балалар фольклориадасы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чилги бурчухне тенҗе бетмәйин. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.